yazgan şiirni юбилярыбыз сұрауы бойынша бүгін сахнада Татарстанның халық артисткасы Луара Шакиржан оқиды. Юбилейгыз белән бу шигырьне кичәгә дә һәм китабыгызга да күп каршы бик зур рәхмәт, ләкин аяныч бер шигырьдә 6 хата киткән, шуңа күрә мин сезгә дөрес вариантны бүләк итим әле, Лена Шагыйрән. Дөрли дә дөрли Нәҗибә. Җилләр иркенә җигелеп, җиңелсә җилдән җиңелеп, бер яшәп күрсәттер иде дә Нәҗибә. Хисләр тик бераз булган, рольләргә бүлеп куелган, кагыйдәләр сәхнә пәрдәсенә җигә. Әллә сәхнә, әллә дала кылгандай, пәрдә чайкала, уенга әйләнеп китә яшәвеңдә. Туйдым ди кайчак уеннан, кайта күрдем бу уеннан. Әйтелмәгән сүзен әйтсен дәшмәвеңдә. Булган хисләре ташкан, туйдым дигән була шашкан. Кичерерме шынға ашқан уйын мұны? Текә тоясы қиылған, ғырлық ішкә жиылған, күзләреннән ташып бара сәхнә мұңы. Үлә сәхнә курчаклары, сағына қол шакларын, сүніп біткәш кімдір түрткән ушаклары. Дөрли дә дөрли Нәҗибә, рәхмәт кенә тиде җилгә, яна бирә ачып җилгә кочакларын. Мин кычкырам аргы яктан, кем уланда пәрдә япкан? Ачыгыз дим, кабат чаң кагыгыз. Ә сез аңа кул чабыгыз. Йылый кул чабыгыз. Алкышларга күмелеп калсан, шул чагыз, шул чагыбыз. Луара Шакиржан. Сәхнә тормышы сәяхәтебезне дәвам итеп, 70-80 елларга күчигәле. Камал театрының